Хатыннар хакында. Кешеләрнең бәхет сәгадәтләре хатыннар кулындадыр. Бер хатынның байлыгы иренең мәхәббәтедер. Ирләр тән булсалар, хатыннар җандыр. Адәмнең өендә алдан күрешән вә тәрбияле бер хатын булмаса, аның хәле шикле булыр. Бер хатын фақат бер ирне генә бәхетле итәргә бурычлыдыр. Хатыннарның иң хөрмәтлесе иң канәгать булганыдыр. Яхшы яшәү гүзәл хылыклы хатыннан башка булмас. Яхшы яшәү гүзәл хылыклы хатыннан башка булмас. Хатын фәкыйрлеккә каршы бер гаскәрдер. Чиста хатынның пычрак хезмәтчесе булмас. Ирләрнең өйдә утырулары, хатыннарның читләрдә йөрүләре фәкыйрлек китерә торган нәрсәләрдер. Тәкәбберлек һәр кем өчен юкка чыгара торган бер гадәт булган кебек, хатыннар өчен тагын да артыграк юкка чыгара торган бер гадәттер. Гүзәллеге белән мактанучы хатын гүзәл түгел, бәлки тәрбияле хатын гүзәлдер. Хатыннарның елмаеп көлүләре никадәр татлы булса, кычкырып көлүләре шул кадәр татсыздыр. Дөньяның бәхетсезләре тәрбияле хатын белән тәрбияле баладан мәхрүм булган затлардыр.